Менә бу 7 томны укыйлар. Менә зарлана алмыйбыз. Без алай көтмәгән идек тә мондый авыр язылган, галимнәр белән язылган китапларны шул хәтле күп укырлар дип. Сайт аша инде. Болай сатуда бик күп тә түгел ул, бөтенсе барып та җитми. Кешегә сайт аша әйбәт кенә тарала. Шул ук вакытта без популяр китап та яздык. Но ул да җитми. Яшьләр бөтенсе интернетта, соцсети дигән нәрсәдә утыралар. Шуңар без икенче юл белән бардык. Менә без ролик чыгарган идек, татарның чыгышы дип, 5 минутлык. Ул бик тиз тарала башлады. Хәзер әзерлибез 15 минутлык ролик. Ул әзенә киңрәк безнең тарихны бирә. Һәм безнең ислам буенча тагы бер роликны әзерлибез. Шул кадәр бер ай эчендә инде алар әзер була. Менә алар аша без карыйбыз, ничек инде менә бу таралыр, ничек бу тәэсир итәр. Шуңар карата без инде бу китапларны шундай гади балалар өчен дә мультфильмлар эшлибез. Аны бик яхшы карыйлар, балалар бик ярата. Әле балалар гына түгел, аларның әтисе-әнисе дә, бабалары да, әбиләре дә бик яратып карыйлар. Рөстәм Нургалиевич менә монда сөйләшкәндә, ул әйтте, 7 том син миңа язган идең ди, 5 биттә, шуны күбрәк тарат ди. Бөтен безгә барып җитсен. Ул үз вакытында сораган 2 биттә ди. 2 биттә булып чыкмады, 5 биттә булып чыкты. Но ул бик уңайлы язылган, шул ук вакытта аның бер бөтен тарих килеп чыга, бер төсле бөтен саңлый башлый. Күп нәрсә менә болгарчылык бар бит, татарчылык дигән ул югала. Ул аңлашыла, бу бер зур тарих, аның төрле вакытта инде каядыр безнең дәүләтләр килеп чыккан. Кайсыдыр болгарлармы, татарлармы, кыпчаклар да шул ук татар инде ул. Гади, менә кыска һәм интернет аша миңа калса, шунсыз без аны җиткерә алмабыз. Балалар бакчасында менә мультиклар, без татар мультфильм белән инде безнең бер зур проект бар, менә бу бөтен тарихны рәсемләргә күчерергә. Комикслар эшләдек. Шул бүтән нәрсә тагын булыр. Популяр китап без язабыз, туристлар өчен дә яздык. Безнең төп эш түгел ул. Менә кызганычка каршы, ул ниндидер проект була икән, безнең бюджеттан тыш. Ансын эшләп була. Инде бюджет аша безнең менә мондый китаплар, фундаменталь китап язырга тиеш.